Башкорт йыры йөрәк менән йөрәкләрде, күңел менән күңелдәрде генә тоташтырып калмай, башка милләтләрдә лә әсир итеп үзенә ялмай. Ихлас күңелдән сәхнә түренә Татарстандың халык артистлары, башкорт йыры дип алыс араларда якынайтып килүсе Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билаловты сакырабыз. Яралганыбыз ердә юбылып. Синең барлыгыңны тоюданда, йөрәккәйем балкый кояш булып. Эй, тулы дөнья яралганда, күктән ергә төшерелгән ая. Şanam aman ıtıraşuğa Fatiha'nın kukter birer eli Kukter riza bedin kavuşuğa Hey yuridu dünya yanalganda Kukter yerge düşürülgen aya Татарстандың халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов. Бына шулай башкорт йыры дуслаштыра, берләштерә.
Күйеу ерғыдысын зор рахмат. Зейнеп Картыдинова, Зөфәр Билалов.